Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсен Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Акчалар, ярдәм итәргә барсы да ни бирәләр инде. Безнең возможность юк диләрме, алар ниләр юк диләрме? Морҗадан төтен чыгармы? Молодежный бистәсе халкы ярдәм сорый. Башта яшел ут сигналын көтәргә тиеш. Сулга, аннары уңга карарга, аннары машина юклыгын ышангач кына юлны аркылы чыга аласыз. Куркынычсыз тәгәрмәш, бөгелмәдә юл иминлеген кайгырталар. Нинди сәбәп белән булса да, бергә җыелып, аралашып, бер-береңне күреп сөйләшү, ул үзе үк миңа калса бик мөһим. Әдәби атна кич кунагы. Киң талантлы Йылдыз Миңнуллина. Моннан 3 ел элек молодежный бистәсе Комсомольская урамындагы 4-нче йортта яшәүчеләрнең морҗасы авыша һәм түбәдән су үтә башлый. Вак күңелсезлек буларак башланган вәзгыять быелның 20 мартында җитди вакыйгага әверелә. Кырылма асфальтка килеп төшә һәм халык бу проблема белән ялгызы кала. Алар белән Алсу Нуриева аралашып кайтты. Бу хәл безнең хәбәр 2 ел дәвам итә. Морҗа белән проблемалар 3 ел элек башлана. Яшәүчеләр түбәгә менеп чыгымнарның бәясен дә бәяли алмый. Өскә илтүче баскычка кардан зыян килә. Кешеләр барлар ниләргә советка тегендә монда, но ярдәм бер яктан да булмады. Барсы да акчалар, ярдәм итәргә барсы да ни бирәләр инде. Безнең возможность юк диләрме, алар ниләр юк диләрме? Барсына да кем әйтмешкә выгода кирәк. 20 март иртән биредә чип-чиста була. Ләкин төш вакытыннан соң сәгать көндезге 2 тирәсендә әлеге конструкция асфальт өстенә ава. Яшәүчеләр әйтүе буенча, аларны бердән-бер шатландыручы әйбер ул вакытны кешеләрнең биредә булмавы. Халык искә төшергәнчә түбәдәге морҗа 2023 елда сизелерлек авыша башлый. Шул вакытта ук яшәүчеләр түбәдән су үтүен күрә. Ярыклар һәм авышуы барлыкка килгәннән соң 3 ел узгач корылма чыдамый. Быел Вера Демьяновнаның бу йортта яшәүенә 50 ел була. Кар һәм яңгырлар эрү сезонында 3нче катта яшәүче хатын-кызның махсус зарядкасы барлыкка килә. Аңа көнне берничә тапкыр урындыкка менәргә һәм сулы тазларны бушатырга туры килә. Вера Демьяновна бу квартирада яшәүгә бу елны 50 ел була. Ләкин менә шулай тазикларны өскә куярга аңа соңгы 3 елда гына туры килә. Чөнки түшәмнән су ага башлый. Соңгы көннәрдә кар һәм яңгыр ява. Һәм шушы вакыт эчендә аңа менә шундый чилекнең яртысы диярлек су ага түшәмнән. Молодежный бистәсендә 8 күп фатирлы йорт бар. Берсенең дә идарәче компаниясе юк. Халык агымдагы ремонт өчен түләргә әзер, әмма яшәүчеләр йортларына хезмәт күрсәтергә әзер оешма таба алмыйлар. У нас была управляющая компания, у нас до 2019, наверное, года у нас была управляющая компания. Управляющей компании у нас сейчас на данный момент нет, и делать, ремонтировать сейчас некому. Әгәр йортта идарәче компания булмаса, милекчеләр гомуми милекне тоту өчен турыдан-туры җаваплы. Үсеш департаментында шулай дип аңлаттылар. Алар мөстәкыйль рәвештә эшчеләр белән килешү төзергә, торак милекчеләре ширкәтен төзергә яки яңа идарәче компанияне сайларга тиеш. Молодежный бистәсендә күп фатирлы йортлар очрагында беренче чиратта районның идарәче компанияләре белән элемтәгә керергә һәм хезмәттәшлек турында килешергә кирәк. Шуннан соң милекчеләрнең конкрет идарәче компанияне сайлау турында гомуми җыелышын үткәреп, килешү төзергә кирәк. 10 работать. Адымнар Әлмәт полилингваль гимназиясендә полилингваль белем бирүдә заманча алымнар һәм инновацион практикалар, тәҗрибә, перспективалар һәм хезмәттәшлек темасына масштаблы республика семинары узды. Очрашу, тәҗрибә уртаклашу, яңа идеялар турында сөйләшү һәм полилингваль мәгарифне алга таба үстерү перспективаларын билгеләү өчен уникаль мөмкинлек мәйданчыгына әверелде. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә.
Семинар Әлмәт Одыннар гимназиясе коллективы оештырган күргәзмә белән башланып китте. Монда яшь талантлар кунаклар алдында үз сәләтләрен күрсәттеләр. Балалар 3 телдә бөек классикларның шигырьләрен сөйләде. Театраль спектакльләр куйды. Күргәзмә мәйданчыклары Россия халыклар бердәмлеге, Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елына, шулай ук татар язучыларының юбилейларына һәм беренче кешенең космоска очуына 65 ел тулуга багышланган иде. Бараньи рога, и это связано с египетским богом Амоном. Как раз таки он с этими рогами постоянно изображался. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр әзерләгән татар, рус һәм инглиз телләрендәге театр спектакльләрен күрсәтү бер тамашачыны да битараф калдырмады. Бу тәҗрибә полилингваль белем бирүдә дәвамчылыкның мөһимлеген ассызыклады. Семинарның рәсми өлешендә катнашучылар мәгариф, заманча алымнар һәм инновацион практикалар турында фикер алышты. Балаларда телләрне белүгә генә түгел, башка мәдәниятләрне аңлау һәм хөрмәт итүне формалаштыруга аерым игътибар бирелде. Это уже становится доброй традицией. Бу семинарны үткәрү бер матур традициягә әверелде һәм без моңа бик шат. Күп телле мәктәпләр арасында бу очрашулар безнең өчен мөһим чара. И действительно для нас это мероприятие, оно очень знаковое, оно значимое. Семинарда республиканың 6 полилингваль гимназиясе җитәкчеләре катнашты. Шулай ук кунаклар арасында Зөлфия Сыңгатуллина да бар иде. Мы как единая машина. Без бит бер команда, барлыгы 6 полилингваль гимназия бар республикада. Шушы семинарлар кысаларында без һәр вакыт яңа алымнар күрәбез. Яңа укыту методикалары, күргәзмәләр, сәхнәдә чыгыш ясаулар. На выставке что-то видим. На сцене выступают. Семинарның 3нче өлеше ачык дәресләр иде. Адымнар Әлмәт гимназиясе укытучылары 16 төрле ачык дәрес күрсәтте. Алар гуманитар дисциплиналардан алып, табигый фәнни дисциплиналарга багышланган иде. Гимназия кабинетларында дәресләр генә түгел, мавыктыргыч тикшеренүләр башланды. Әлеге дәресләр максатка ирешү өчен телнең тере корал икәнлегенең ачык мисалы. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Когда особь старается оставить потомство после себя, правильно? Бөгелмәдә куркынычсыз тәгәрмәш бөтен Россия бәйгесенең муниципаль этабы булып узды. Шара Россия Эчке эшләр министрлыгы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясенең 90 еллыгына багышланган һәм районда юл хәрәкәте иминлеген көчәйтү программасы кысаларында үткәрелә. Ярышта шәһәр һәм район мәктәпләреннән 27 яшь инспектор командасы катнаша. Бөгелмә муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Руслан Масалимов юл хәрәкәте иминлеге өлкәсендәге белемнәрнең мөһимлеген билгеләп үтте. Укучыларга уңышлар теләде. Ел сайын юлларда балалар һәлак була. Шуңа күрә чаралар безнең шәһәрдә төрле яшь төркемнәрендә уздырыла. Бүген бездә имин тәгәрмәш бәйгесе уза. Анда 11 яшькә кадәр балалар катнаша. Дәүләт автоинспекциясе безнең юллардагы тәртипнең баш сакчысы һәм алар өчен юбилейга иң яхшы бүләк укымышлы, игътибарлы булган юл хәрәкәтендә катнашучылар. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау эшендә муниципаль комиссияның баш ярдәмчеләре. Куркынычсыз тәгәрмәш бәйгесе ул аларның белемнәрен тикшерү урыны. Күпләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен олыларга караганда да яхшырак беләләр. Когда ты подходишь к пешеходу, Син юлдагы җәяүлеләр чыга торган урынга якынлашканда башта яшел ут сигналын көтәргә тиеш. Сулга, аннары уңга карарга, аннары машина юклыгын ышангач кына юлны аркылы чыга аласың. Ашыгыч очраклар да була. Мәсәлән, янгын сөндерү машинасы барса, әгәр кемнеңдер йорты янса, Алла сакласын инде. Син юл бирергә тиеш, чөнки бу мөһим эш. Куркынычсыз тәгәрмәш бәйгесе программасы практик һәм теоретик биремнәрне берләштергән берничә блоктан торды. Балалар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә, тормыш иминлеге нигезләрендә, шулай ук беренче медицина ярдәме күрсәтү кебек мөһим күнекмәләрдә ярыштылар. Һәм әлбәттә велосипедны виртуоз куллануларын күрсәттеләр. Беренче мәктәп командасы җиңүче булды. Икенче урында 3нче мәктәп укучылары. Махсус бүләккә 12нче мәктәп укучылары лаек булды. Айсулу Миңнебаева, Яхин, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, Татнефть компаниясенең әдәби атнакиш проекты үз эшен дәвам итә. Библионефть хәзерге әдәбият тарихын язучыларның һәм сүзне тоярга өйрәнүчеләрнең очрашу урынына әверелде. Бу юлы проектның кунагы танылган шагыйрә һәм журналист Йылдыз Миңнуллина. 3нче сыйныфта укыганда мин романтикага берилеп, төн утырып, шәмнәр кабызып, каләм белән шигырь язган идем. Ул шигырьгә әти-әнинең бик исе китмәде.
Шуннан соң мин дә шәм кабызмадым инде. Ә хәзер ничек язасың син шигырьләрне шәмсез генә? Әдәбиятна кич иҗат интеллигенциясын һәм яшь буынны берләштерүче проект. Очрашулар тере диалог форматында үтә. Бу юлы игътибар үзәгендә Йолдыз Миңнуллина. Ул татар шагыйрәсе, журналист, драматург һәм коллеб иҗат берләшмәсе лидерларының берсе. Ул үзенең спектакльләре, шигырьләре һәм Казанның мәдәни тормышында актив катнашуы белән билгеле. Шагыйрә буларак гадәти булмаган гадилеге белән ул залның игътибарын тиз арада тотып алды. Ул җүй минем үзәгемнән үтә. Сүзләремнән, йөрәк турысыннан. Очрашуда катнашучыларның һәрберсендә шагыйрәгә сорау бирү мөмкинлеге бар иде. Яшьләр шагыйрәнең илһамның каян алуы турында кызыксынды. Ә тәҗрибәле язучылар кунак белән журналистика һәм тел киләчәге турында фикер алыштылар. Йолдыз кайвакыт җавапны кечкенә фәлсәфи эскизга әйләндерде. Аның белән очрашуда музыкант Ильяс Фәрхуллин да бар иде. Йолдыз Миңнуллина заманында Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия стипендиаты булган. Бу Татнефть компаниясе озак еллар дәвамында алып барган яшь талантларга ярдәм күрсәтүнең ачык мисалы. Кичәге стипендиатлар бүген үзләре остаз һәм фикер лидерларына әверелгән. Димәк, юкка түгел, ди Равил Сабыр. Бу мәдәни проектның безнең өчен төп максаты ул менә шушы мәктәпләрдә укый торган, бигрәк тә югары классларда, урта классларда, югары классларда укый торган балаларның, иҗатка тартылган балаларны менә шушы кешеләр белән таныштыру, тере мисал итеп күрсәтү, менә алар да сезнең кебек укучы булганнар, студент булганнар, шул вакыттан язганнар. Йолдыз Миңнуллина мондай очрашулар мөһим һәм алар нәкъ шушы проекттагы кебек әдәбият белән кызыксынучылар катнашында үткәрелергә тиешлеген таный. Ул оештыручыларның бу чарага тирәнтен әзерләнгәнен әйтте. Чөнки аңа бирелгән сораулар арасында кайберләре аны таң калдырган. Бу фикерләр аның элек биргән интервьюдан өзекләр икәнен билгеләп үтте. Гомумән кешеләрнең бергә җыюы бүгенге көндә бигрәк тә ул нинди сәбәп белән булса да бергә җыелып, аралашып, бер-береңне күреп сөйләшү, ул үзе үк миңа калса бик мөһим бер практика дип әйтим инде. Әдәбиятна кич проектының киләчәге булыр дигән теләктә кала Йолдыз Миңнуллина. Аның сүзләренчә, бүген кешеләр аралашып, фикер алышып яшәргә тиеш. Мондый очрашулардан тагын да илһамланып, улы да кечесе дә иҗат итәргә керешерләр, ди әдәбиятна кич кунагы. Biz indi sol boylaşmıyız. Bitinde bizden kilesi edebiyatına kişiler olacak 28 May'da, 25 iyun'da. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясы колабыз халкы һәм кунакларын яңа күргәзмәгә чакыра. Россия һәм Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы, республиканың халык рәссамы, атказанган сәнгать эшлеклесе Шамил Бикчурин исемендәге премия лауреаты, Россия рәссамнар берлегенең рухилыгы, һөнәри осталыгы һәм традицияләре өчен алтын медале иясе. Россия гуманитар фәннәр академиясенең мактаулы академигы Мөдәррис Минхаҗевның шәхси күргәзмәсен шул көннәрдә тантаналы шартларда ачтылар. Но все они о любви к нашему народу и к нашей республике. Мөдәррис Минхаҗевны каләмдәшләре һәм сәнгать белгечләре натюрморт, пейзаж, портрет һәм орнамент сәнгатенең остасы дип атый. Бу хакта күргәзмә ачылышына килгән күпләр ассызыклады. Аның 50 еллык иҗади мирасы туган ягының бай табигаты һәм Татарстан хезмәтчеләренең матурлыгын сурәтләргә багышланган. Оста тарихи үткән һәм хәзерге заманның авыл һәм шәһәр пейзажлары өстендә мавыгып эшли. Гаиләм рухландыра, иң беренче чиратта шул. Миңа менә хәерле юл теләп эшкә таталар, елмаеп кашалар. Бу бәхет бит инде бу. Бәхет. Аннан соң шуннан да иҗаттан туктасам мин үләм сразу. Икенче көнне үләм. Чөнки мин шуның белән яшим, шуның белән сулыйм һәм темалар чыгып торалар һаман. Рәссам үзенең күп кырлы иҗатын татар тарихы һәм мәдәнияте белән бәйле темаларны ачуга багышлый. Галереяда ачылган күргәзмәсе берничә тапкыр Татарстанның әйдәп баручы мәйданчыкларында куелган. Экспозиция традицион татар сәнгате һәм заманча рәсем сәнгате синтезыннан гыйбарәт. Бу хезмәтләргә мине тормыш иптәшем илһамландыра, ди рәссам үзе. Киресенчә, ул мине эшкә активлаштыра, аның белән пассив яшәп булмый. Ул һәр вакытта хәрәкәттә, ул һәр вакытта иҗатта.
Шуңа күрә мин әз генә янында булам, әз генә теге русча әйткәндә поддерживать итәмәйме. Бер качан да инде шулай эшләмә, булай эшлә дип әйткәнем юк. Мин аңарга һәр вакытта да әйе, яхшы, алга таба дип менә шулай һәр вакытта инде дулкынландырып, тәэсирләндереп яшәйбез инде. Күргәзмәдә 50-гә якын эш тәкъдим ителгән, алар арасында халкыбызның көнкүреш һәм дөньяга карашын чагылдырган пейзажлар, натюрмортлар һәм сюжет композицияләре, каллиграфик композицияләр, рәссамның җир дөньясы гармониясе турындагы фәлсәфи уйлануларын чагылдырган хезмәтләре. Халкыбызның милли бизәкләре, аның хезмәт кешесе һәм әлбәттә инде төбәгебезнең кабатланмас табигать мизгелләре. Бу картиналарны килеп карау 15 майга кадәр мөмкин булачак. Мөдәррис ага Минхаҗевның шәхси күргәзмәсе Әлмәт картиналар галереясында урнашкан. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.